Исәнмесез балалар? Онлайн мәктәптә сезнең белән кабаттан очрашуыма мин бик шат. Үткән шигыльдә без сезнең белән ясалма уен кораллары белән таныштык. Бүген уен кораллары темасын дәвам итәбез. Карагыз әле, мин күпме уен кораллары алып килдем. Танышып китик алар белән. Менә бу балалар, бубен. Әле аны шөлдерле барабан дип тә атыйлар. Аңа бәреп уйнарга була һәм шалтыратып уйнарга була. Бу безнең кыңгырау. Тыңлап карагыз әле тавышын. Кыңгыраулар төрле була. Тимердән ясалган, агачтан, балчыктан ясалган кыңгырау да бар. Менә бусы барабан. Сез аның белән инде таныш. Икенче кызык уен коралы. Карагыз әле, нәрсәгә ашаган балалар? Тәлинкәләргә ашаган, бик дөрес. Ай, нинди көчле тавыш. Ә менә бу уен кораллары маракаслар дип атала. Карагыз әле, нинди тылсымлы уен коралы, төрле төсләрдә. Уйнап күрсәтим әле. Нинди матур тавыш чыгара икән. Бу уен коралы металлофон дип атала. Һәм соңгы уен коралы. Нәрсәгә ашаган, нинди фигурага ашаган бу балалар? Бик дөрес, өчпочмакка ашаган. Һәм уен коралының исеме дә өчпочмак. Ә хәзер әйдәгез уйнап алабыз. Куян нәрсәдә уйный икән? Бик дөрес, барабанда уйный. Маймыл нәрсәдә уйный? Әйе, дөрес, тәлинкәләрдә уйный. Эт нәрсәдә уйный? Әйе, өчпочмакта уйный. Куян нәрсәдә уйный икән? Бик дөрес, металлофонда уйный. Маймыл нәрсә тоткан? Дөрес, бубен тоткан. Кыз нәрсәдә уйный? Кыңгырауда уйный. Маймыл нәрсәләрдә уйный? Бик дөрес, маракасларда уйный. Икенче уен. Бу өйдә нинди уен кораллары яши икән? Мин сезгә уйнап күрсәтәм, ә сез тавышыннан аны танып белергә тиеш буласыз. Бу нинди уен коралы? Дөрес, бу барабан. Тагын тыңлыйбыз. Бу нәрсә балалар? Дөрес, маракас. Ә бу нинди уен коралы? Бик дөрес, кыңгырау. Ә бу нәрсә? Әйе, бу өчпочмак. Бу нәрсә икән? Бик дөрес, бу безнең металлофон. А бу тавышны таныдыгызмы балалар? Әйе, бик дөрес, бу безнең бубен. Нинди көчле тавыш чыгара. Нәрсә икән бу? Бик дөрес, тәлинкәләр. Булдырдыгыз, әфәрин балалар. Тагын бер уен. Нәрсә үзгәрде? Карагыз әле рәсемнәргә балалар. Нәрсәләр күрәсез? Өчпочмак, металлофон, маракаслар, кыңгырау.
Нәрсә югалды? Әйе, бик дөрес, маракаслар юкка чыкты. Дәвам итәбез. Өчпочмак, бубен, металлофон, маракаслар, кыңгырау. Нәрсә өстәлде? Әйе, бик дөрес, бубен өстәлде. Булдырдыгыз. Тагын рәсемнәр. Тәлинкәләр, маракаслар, өчпочмак, барабан. Нәрсә юкка чыкты? Әйе, дөрес, өчпочмак юкка чыкты. Булдырдыгыз, балалар. Ә хәзер әкият, балалар. Көннән бер көнне Мәрьям исемле кызның өендә савыт-сабалар бәхәсләшә башлаган икән. Хрусталь стакан әйтә: "Мин иң тылсымлы тавыш чыгарам", ди. "Безнең дә тавышларыбыз бик ягымлы", диделәр шинияклар. "Без дә уйнарга бик оста", җавап бирде кастрюль капкачлары. "Мине тыңлап карагыз", диде ярма савыты. "Ха-ха, менә ничек уйнарга кирәк", дип әйтте таба. Ә без, бөтенебез җыелсак, бик матур тавыш чыгара алабыз. "Тавышланмагыз", диде Мәрьям. "Һәрберегезнең тавышы үзенчә матур." Һәм җырлый башлады. Бүгенгә шул, балалар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.